Біз мәдрәсә білім шешмәсе деп аталған театральләштерелгән концертқа багышланган матбугат конференциясына җыелдык. Һәм безнең кунакларыбыз Нияз хәзрәт Сабиров, Апанай мәчете имам хатыйбы, Ильяс Халиков, дини җырлар башкаручы, педагогика фәннәре кандидаты, Болгар радиосы милли музыкаль премиясе лауреаты һәм шушы концертны оештыручы. Шулай ук Ленар Хамматов. Безнең Нияз хәзрәтнең китәсе бар, ашыгыш шигыре, шуңа күрә без аңа башта сүз бирәбез. Нияз хәзрәт, менә сез әйтеп китсәгез иде, менә шушындый концертларны оештыруга, башкаруга сез менә ничек карыйсыз, дин әһле буларак? Сезнең мөнәсәбәтегез ничек? Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Аллаһ Тәгалә барчабызга да үзенең шиксез сәламын, рахмәтен һәм баракатын яшьтирсә иде. Шундый концертларны уздыру бүген көндә актуаль дип саныйм, чөнки без бүген глобальлашу чорында, IT-технологиялар чорында яшибез һәм җәмгыятебезгә чит гадәтләр үтеп керә һәм күп информация булганга күрә яшьләр генә түгел, олы кешеләр дә үзебезнең элек-электән килгән милли дини гореф-гадәтләребезне оныталар һәм чит гадәтләргә ярып яшиләр. Шуңа күрә бүген без төрле ысулларны кулланырга тиеш, халкыбызга 1000 еллык рухи һәм милли традицияларыбызны җиткерү өчен. Һәм Ильяс Халиковның проекты бик яхшы ысул булып тора. Без мәчетләрдә генә, мәдрәсәләрдә генә, дини китаплар аша гына динебезнең кыйммәтләрен җиткерү, шушы ысуллар белән генә чикләнергә тиеш түгел дип саныйм. Төрле ысулларны кулланырга кирәк һәм менә шул исәптән сәхнәне дә кулланырга мөмкин. Аллаһ Тәгалә Коръәндә булай дип әйтә: дингә хикмәт һәм үгет, матур үгет насихат белән чакырыгыз ди. Аллаһ юлына хикмәт һәм матур үгет насихат белән чакырыгыз дип әйтә. Менә шушы проектта без динебезнең матурлыгын күрәбез, динебезнең әһәмиятен күрәбез, иманлы булып яшәүнең әһәмиятен күрәбез. Әйткәнемчә, бүген җәмгыятьтә безнең халкыбызга туры килмәгән гадәтләр киң таралган. Һәм шуңа күрә без шушы ысулларны, менә Ильяс Халиковның кебек ысулларны кулланырга тиешбез. Бу проектта тамашачылар динебезнең һәм милләтебезнең гореф-гадәтләре белән танышалар. Менә шушы театрны караганда без диннең безнең байлыгы белән дә танышабыз һәм телебезнең байлыгы белән, телебезнең матурлыгы белән дә танышабыз һәм халкыбызга хас булган гореф-гадәтләр белән дә танышабыз. Әгәр дә без халкыбызның элек-электән килгән гореф-гадәтләребезне өйрәнсәк, biz dini bilimlerimizni de bayıta alacakbız. Çünkü гореф-гадәтләребез din белән нык бәйләнгән. Безнең улуг галимнәрдән шундый сүзләр сакланып калган. Диндә эш әйбер булмаса да, алар динне сакларга ярдәм итә. Ул милли гореф-гадәт, милли кием һәм милли тел. Шушы проектта әлеге эш гадәт бар, милли кием дә бар. Шушы проектта милли тел дә бар һәм милли гореф-гадәтләр дә бар. Һәр мусульман дәгъватчы булырга тиеш, һәр мусульман дингә чакыручы булырга тиеш, иманга, әхлакка, рухи кыйммәтләргә чакыру ул имамнарның һәм мугаллимнәрнең вазифасы гына түгел. Һәр мусульман, һәр иманлы кеше кулдан килгәнчә рухи кыйммәтләргә, әхлакка чакырырга тиеш. Беренче чиратта, әлбәттә, үзенең яшәү рәвеше белән, үзенең күркәм гамәлләре белән чакырырга тиешле. Һәм икенчедән, башка ысулларын да мөмкин кадәр инде кулланырга кирәк. Кемдер китап язып, кемдер менә шундый проектларны уздырып, дингә чакырырга мөмкин. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллямның шундый сүзләре бар: чын мусульман үзенә теләгән нәрсәне башкаларга да тели. Һәр мусульман үзенә бәхет тели, һәр мусульман үзенә
Аллаһ Тәгаләнең ризалыгын тели, ягъни һәр мөселман Аллаһның ризалыгына, рәхмәтенә ирешергә тели һәм шушы бәхетне ул башкаларга да тели. Һәм башкаларга шушы бәхеткә, шушы дәрәҗәләргә, улуг нигъмәтләргә ирешергә ярдәм итә. Кулдан килгәнчә ярдәм итә. Менә Ильяс Халиков белән күп еллар дәвамында бергә төрле чараларны үткәрергә насыйп булды. Күп халыкларга инде менә шундый эчтәлекле театр күрсәтелде. Һәм бүген инде ул проект камилләште дип әйтергә кирәк. Һәм Ильяс Халиковка аның иҗат төркеменә зур уңышлар теләп калабыз. Аллаһ Тәгалә киләчәктә дә шундый матур чараларны үткәреп, халыкны караңгылыктан яктылыкка, әхлаксызлыктан әхлакка, наданлыктан белемгә чыгарга насыйп булсын. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Нияз хәзрәткә сораулар бармы? Менә Нияз хәзрәт, мин сездән сорамакчы идем, еш кына аны кай вакытларда тәнкыйть итәләр, менә җырларда дини сүзләрне, Ходай исәнлек бир, Аллаһка шөкер дигән сүзләр менә эстрада җырларында сез моңа ничек карыйсыз, бу яхшы күренешме? Яхшы күренеш дип саныйм. Әгәр дә безнең сөйләмебездә, гамәлләребездә шәригатькә каршы булмаган сүзләр булмаса, гамәлләр булмаса, ул шундый ысулларны, шундый сүзләрне әлбәттә кулланырга мөмкин. Машалла. Әйе. Әйе. Менә Рәмисен соравына өстәп шундый сорау. Ходай дигән сүзне ярыймы кулланырга? Мәсәлән, кайбер җырчылар, Гөлназ Гафурова белән Вәлиимә, сез беләсездер инде, алар Ходаим дигән сүзне Аллам дип үзгәртеп җырлыйлар. Менә шушы дин белән дингә кирип киткәннән соң, менә алар шундый фикергә килгән инде, Ходаим дип әйтергә ярамый икән ул сүзне. Ходай дигән сүзне кулланырга мөмкин. Аллаһ Тәгалә турында әйткәндә, Аллаһ Тәгалә турында сөйләгәндә, Ходай дигән сүзне кулланырга мөмкин. Ләкин без Аллаһка мөрәҗәгать иткәндә, дуа кылганда, аңа гыйбадәт кылганда, Коръәндә һәм Сөннәттә килгән исемнәрне кулланырга тиешбез. Чөнки Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйтә: "Миңа күркәм исемнәр белән мөрәҗәгать итегез" ди. Пәйгамбәрбез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям кулланган Коръән аятларында килгән исемнәрне кулланырга кирәк. Дуа кылганда, гыйбадәт кылганда. Аллаһ Тәгалә турында мәгълүмат биргәндә, аның турында сөйләгәндә, Ходай дигән сүзне кулланырга мөмкин. Чөнки Ходай дигән сүз ул бийек Раббыбызны аңлата. Ходай Тәгалә дип әйтәләр, мәсәлән, шулай әйтергә мөмкин. Әйе. Сез менә гореф-гадәтләр дидегез, берничә мисал мөмкинме? Нинди гадәтләр, гореф-гадәтләр күрсәтеләчәк әлеге концертта? Берничә мисал. Бу хакта инде Ильяс кардашыбыз сөйләп китәр, иншалла. Ярар, сездән мөмкин булса, Нияз хәзрәт безне җибәрәбез, алайса сорауларыгыз булмаса, Нияз хәзрәткә. Рәхмәт, яхшы. Ассаламу алейкум. Рәхмәт. هل رخصت أن أدخل إلى الفصل يا أستاذ؟ Girip gittim alakayıma. Ders para, bütün şakirdler otura. Avul yok. Gületi de. Mine rahat durmuş ha. Ne kayım? Akılga gelirge vakit tügülmüşsün imsin ha. Ne işlepsin sen? Medreseye gelip rahatlanıp benim alıp yermişsin. Sen uzun. Sakalına vargança akatlı. Şu medreseye niye girmedin sen? Sen ne kayım benim sakalıma beylenme. Bildin mi? Bizge partiye kurstu. Partiye bizni Kutqa suğa taşladı. Parti kuşkan demiş partiye. Şu parti kuşkan ağına yürgensiniz siz. Üzerinizin başınız bari mısınız siz ne? Bari bizden başımız. Bari. Bari. Mine siz ne köpek malaylarını. Sen Kur'an durmuşunun nerse ekenliğini biliyorsunuz sen. Min oğlum. Şu vakit telefonum şaltıradı. Trubkını alsam, babay, onun tavuş tonundan ol. Benim irtengi tutuşumdan bilgeni. Hem Hazretinin de benim doğruda söylegeni aşıklandı. Bugünkü gününde bulsam, hatamını tanıp,
İkisinden de afu tingen bulur. Yok. Ama biz bit tekebberler. Bugün elimiz hoca dibiz. Ama ne irtege jitkeş. Baş yer vakit jiter dibiz. Bugün elimiz hoca. Tavuşlar hır, tanışlar tike, tağın nikire. Şu vakit min babayla. Babay, meni mındasın şuşu tanış jırşın aşağına gittin. Birer normalni universitetke akşa jigan bulsan, babay bildirä. O mena barlık etiler ete turgan sözünü. Улым, мен бит саңа бары яхшылык кына телим. Эх, бүгүнкү күнүмдө болсам. Бүгүнкү күнүмдө болсам. Әмма biz ул вакытта бүтән идек. Аңлыйсыңмы сен шуны? Бүтән идек biz ул вакытта. Бүтән идек экенекейim. Ярар. Кызып кителде. Hürmetli Гафу ит. Hürmetli millettaşlar, hürmetli jurnalistler, bu bizning Minbar Tatar Dini Teatrining Medrese Bilim Şişmesi isimli teatrlaştırgan konsertimizdan kichkinagina üzügüydü. Mana ko'rasizlar bizning endi shundoq motivda, shundoq stilda ishlangan spektaklimiz Alloh bersa 9 aprel kunni Seydeş Medeniyet Üzeginde 19 saat 00 minutda, ya'ni oqshom namozidan so'ng xalqqa ko'rsatilajak Alloh bersa. Һәм мин тәкъдим итәм безнең актерларыбыз Марат Баязитов, Татарстанның атказанга сәнгать эшлеклесе актер, һәм Илнар Гали Әхмәтов. Ильяс, хәзер сезгә инде сүз бу шушы тамаша хакында әйтеп китсәгез иде, кемнең идеясе булды бу, ни максаттан сез оештырырга булдыгыз? Әлбәттә, Рамис әфәнде, менә bu проект инде безнең Аллага шөкер Минбар Татар Дини Театрының 3нче проекты. Biz инде башлаган вакытта 2013 елны бу Минбар Татар Дини Театрына нигез салдык. Аны беренче тамашасы Оклыкка Илсен юллар дип атала иде. Икенчесе Болгар җилләре исә дип исемләнгән рәвештә башкарылды ул. Алар безнең филармония концертлар залында да куелды. Бөтен Россия буенча, бөтен Татарстан районнарында без аны куйдык Аллага шөкер. Һәм менә 3нчесе инде безнең куйларга тиеш иде узган елны, 17 апрель көнне. Без аны инде үзегез беләсез, шушы сәбәпләр аркасында, пандемия аркасында кичектерергә туры килде дә, быел инде 10 апрель көнне менә халыкка тәкъдим итәбез. Монысы безнең Алла берса Медресе Билим Шишмәсе исемле Алла берса Медресе Билим Шишмәсе исемле итеп инде театрлаштырган концерт буларак формалашты. 9 ай яваш, мин яваш әйтәм, 9 икән. Әлбәттә, менә бу Медресе Билим Шишмәсе концерт спектаклендә безнең dini яктан караганда без dini калыптан нигезләнәбез бөтенләй берне. Чөнки dini җырлар дигән башта төшенчәне күз алдына китерә кирәк бит инде. Шул вакытта инде нәрсә кулланырга була dini концертта. Мәсәлән, без анда эстрада җырчылар шикелле шәрә кызларны бастырып, бийтеп дискотека ясый алмыйбыз. Ул шәригать буенча бөтенләй каршы килә. Һәм икенчедән, монда без инде яшьләрнең аздыра торган җырлар да җырлыйсыбыз килми. Җәлил хәзрәтнең вагазларына таянып, менә ул инде безгә киңәшләрен биргән иде. 2013 елда бирелеп заның белән шушы проектларны бергә, Камил хәзрәт белән бергә, инде мөфтибез белән бергә матурга итеп бу проектларны башлап җибәрдек. Менә безгә музыканы харам дип әйтер өчен баштаймы? Менә музыканы без харам дип әйтәбез икән яшьләр хәзер менә. Үзебезнең туганнарга, дусларга име? Алар әйтәчәкләр, ничек инде музыка харам, мин нәрсә тыңлыйм? Кит әле, абый, башымны катырма, бундай бер булмаска мөмкин дип әйтер мөмкин. Без шуның өчен аларга альтернатива әзерләргә тиеш. Ягъни мәсәлән, улым, кызым, дустым, туганым, менә син бу җырларны җырлый сурыңа, менә буларны тыңлап кара әле. Менә булар икенче төрлерәк, Аллаһ Тәгалә турында, Пәйгамбәрбез Мөхәммәд Мустафа саллаллаһу алейһи ва саллямның тормышы турында дип. Шуңа күрә менә бу проект инде яшьләргә, үзебезнең халкыбызга әз генә булса да менә гөреф гадәтләргә таянган һәм инде Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва саллямның хәдисләренә таянган сүзләрне кушып эшләнгән проект. Кыскача аңлаталдым микән, юк микән? Яхшы. Рәхмәт. Башка кунакларыбызга сүз бирик. Марат әфәнде, сез әйтәсезме? Мин инде Линар белән таныштырып китим. Линар белән без инде Аллага шөкер беренче проекттан бирле бергә эшлибез. Ул вакытта Линар Хамматов безнең Казан Федераль университетының филология фәннәре буенча белем ала иде. Татар филология факультетында. Аның белән менә беренче проектта да, икенче проектта да, өченче проектта да катнаштык. Аллага шөкер бик төпле, бик җанлы һәм бик актив егетләребезнең берсе. Үзе дә ул сценарийлар яза, үзе шигырьләр дә яза, Аллага шөкер. Менә бу Медресе Билим Шишмәсе исемле театрыштан концертыбызның сценарийсының нигезендә аның фикерләре, аның өлеше тора.
Аңа сүз бирсәк, бәлки хәерле булыр. Нәрсә җиткерергә теләдегез шул хакта дип китсәгез бу بسم сценарий. الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Менә сез сорау бирдегез бит Нияз хәзрәткә җырларда иншаалла яки Алла бирсә яки Аллаһ сүзләрен кулланырга ярыймы дип. Һәм бик дөрес җавап булды. Кем җырлавына карап. Ягъни ул җырны кем җырлый? Әгәр дә үз гамәлләрендә, үз эшләрендә, башка концертларда киеме пөхтә булмаса, яки гаурәте күренсә, яки кеше аны нинди булса бер, мәсәлән, су эчә торган түгел, бүтән төрле эчә торган, хәмер эчә торган кеше итеп белеп, шул вакытта шундый җырларын күрсә, андый җырдан тәэсир булмаячак. Чөнки кеше үзенең әйтәсе фикерен чын күңелдән әйтсә генә, ул сүздән тәэсир булачак. Нәкъ шулай ук менә 2013 елда без беренче спектакльләрне куя башладык. Ильяс абый менә шундый идея бар егетләр. Менә әйтәгез әле, ни өчен аны мөселманнар барлыкка китермәскә тиеш ди. Чөнки әдәп әхлак турында күп кеше сөйли. Аның турында әдәбият тулы. Аның турында мәсәлән җырлар тулы. Эстрада булсын, тагын нәрсә булсын. Әмма әйткәнемчә, кем аны әйтә? Кем сөйли? Дин турында да дин әхле. Әдәп әхлак турында да дин әхле сөйләсә, ул кеше нәрсәгә карый? Әйе, бу кеше тормышта да эчми, тартмый, матур яши, гаиләсе белән матур, күркәм, гайбәт сөйләми. Менә андый кешедән әйткән фикерләр халыкка әйбәтрәк ирешә. Шуңа күрә менә бу сценарийлар языла. Ул ничектер теге 5 вакыт намаз ахыл өчен дә язылмый. Көн сайын изгелектә, мәчеттә яткан кеше өчен дә язылмый. Менә бу сценарийлар, менә бу тамашалар, беренчесе дә, икенчесе дә, менә бу өченчесе дә, хәтта ки үзе мәдрәсә билем чишмәсе дип аталса да, ул мәдрәсәдә билем алучы егетләр өчен язылмады. Яки анда билем алучы әбиләр өчен язылмады. Ул гади халык өчен язылды. Менә шушы бер нияттән чыгып, әйдәгез әле мөселман әхилләре, менә монда Аллаһка шөкер, дүртебез дә утырабыз, дүртебез дә намаз әхилләре. Һәм дүртебез дә актерлар булмый торып, сәхнәгә чыгарга җөрьәт иттек. Бер фикер белән, бәлки дин әхленнән ишетелгән сүз, әмма сәхнәдән бүтән шәрек яңгырар дип. Менә бу мәдрәсә белем чишмәсен спектаклен язганда, сценарийсын язганда, ул бер языла, килә, аннан соң аны я Ильяс абый, я менә безнең режиссер Марат абый җыртып ата, юк, бу халыкка бармый, димми. Менә ул язылды халык күңеленә дөрестлек белән, әхлак белән, гырыф-гадәт белән һәм тел белән бергә үрелеп барсын өчен дип. Ул язылган иде узган ел, һәм менә бу ел туры килде, туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елына туры килеп тора. Без менә сценарийны берничек тә үзгәртмәсәк тә, куйсак та, ул әйтерсеңләр шушы ел өчен язылган дип. Теге менә туган телләрне саклау елы өчен, үзебезнең гырыф-гадәтебезне саклау елы өчен сценарийсын әйтеп тормыйм. Кемнәргә кызыклы 9 апрель көнне килеп карый аласыз, Алла бирсә. Рәхмәт, Марат әфәнде, сезгә бирик һәм актерларыбызга сүз. Сез нинди роль башкарасыз һәм нәрсә җиткергә, шулай ук үзегезнең теләкләрегезне әйтсәгез, нәрсә җиткергә теләдегез бу спектакльдә? Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Мен бу проектка кызык кына килеп электим. Билим актер профессиясы булса да, режиссер профессиясы булса да, күңелгә һәр вакытта да нәрсәдер җитмәде минем. Үзем сәхнәдән төшмәсәм дә, бер заманны хикмәттер инде, Аллаһ Тәгаланың бер хикмәте. Мамадышка шушы төркем килеп төштек, спектакль күрсәттеләр, концерт белән үрелеп барды инде. Иштән генә уйлап куйдым инде. Мәйтәм, шулар кебек уйнайын, мәйтәм, шулар группасына эләксәң шул хәтта шәп булыр иде дигән фикер килгән иде инде. Моны бер ай үтте. Ильяс хәзрәт белән без сөйләштек, бераз гына иттек, телефоннарны алыштык дигән сыман инде. Миңа телефоннан Ильяс шалтырата. Марат абый ди, шундый хәл ди, безнең бер актерны алыштырга кирәк иде, синең теләгең юкмы ди. Мәйтәм, мин эштә инде, но ничек тә булса тырышырмын дип, шуннан соң кирип киттем бу коллективка мин. Аллаһка шөкер, Аллаһның рәхмәтләре яусын аларга. Шулай итеп, миңа роль табылды. Уйнадым беренче проектта да, икенче проектта да, өченче проектта да, һәр вакытта алып кешене уйнарга туры килде инде. Жүнсезрәк кешене, но ул барыбер төпле нигә баса, аякка баса, төпле кешегә әйләнә,
акыл фикере үзгәрә. Шушылай үземдә дә шулай иттереп, бу тормышта да дин ягыннан да бу яшь егетләр аркасында белемем күтәрелә, күзем ачыла. Бик канәгать мен бу нидән, проекттан. Ул безнең режиссер һәм актер. Рахмәт. Һәм Илнар, сезгә сорау менә, сез бик каты кычкырып, тавышыгызны күтәреп уйнадыгыз. Мурат әфәнде әйтте, тискәре роль дип. Сезнеке уңай рольме бу? Шул хакта әйтсәгез иде. Минем тагын да тискәрерәк роль белән башланып китә. Исәмсез. Нәрсә әйтәсе килә? Ильяс абый шу төркем җитәкчесе буларак, ул бит режиссер да, актер да, артист да, шуңа күрә эзләп табып алды да, тәкъдим ясады да. Мин аны күптәннән беләм. Мәйтәм, әйдә, барып карыйк. Сценарийларны укып чыктык. Миңа шушы рольне тәкъдим иттеләр. Әзрәк минем тормыш юлына да нәрсәсе беләндер туры килә. Әле намазга басканга шул 8-9 ел тирәсе генә. Үземнең шушы рольдә дә, шушы 2 сәгатьлек спектакльдә мин күпмедер дәрәҗәдә үзгәрәм. Урам малаеннан намазга басып, намазга басып, әзрәк тәртипләнә башлыйм дияргә була. Гел спектакль буе булай кычкырып йөрмим инде мин. Барып карарсыз, Алла бирсә, 9 апрель көнне. Нәрсә әйтәсе килә? Миңа бу төркемдә ошый, әле мин беренче генә ел, куып чыгармасалар, алда да тәкъдимнәр булса шулай уйныйсы килә. Жанга якын тематика, актерлары, җитәкчеләре әйбәт. Шуңа күрә миңа бу төркемдә бик ошый. Нәрсәдер әйтәсез? Безнең менә кайбер кеше күп сорый инде, әйме? Ничә сезнең исемегез Мөнбәр исемле дип атала, ни өчен башка төрле дип. Менә мине аңлатып кына китәсем килә. Мөнбәр дигән сүзнең мәгънәсе менә шушы кичкенә генә бер макетны күрсәтә инде. Бу Мөнбәр дигән сүз безнең Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва сәлламнең вагаз сөйли торган, хутбә сөйли торган урыны булган. Хәзерге вакытта моны безнең хәзрәтләребез, имамнарыбыз җомга вакытында кулланалар, монда менеп сөйлиләр вагазларын. Шуңа күрә безнең театрның исеме, безнең труппабызның исеме Мөнбәр татар дини театры дип атала. Ни өчен Мөнбәр татар дини театры? Безнең бар татар эстрада театры, татар юмор сатира театры, драма театры. Шуңа күрә дә менә бу дини театр юк бит әле. Шуңа күрә менә бәлки насыйп булса менә бу театрның аша Пәйгамбәрбез сүзләрен сөйләп, халык мәзәлек кенә уйлатырга, аларга шушы дини турында, дин ягыннан информация бирергә дигән теләгебез белән эшләнгән театр инде. Яхшы. Сорауларыгыз бармы? Бармы сораулар? Ильяс, сезгә сорау. Сценарийны кем язды? Һәм билгеле танылган актерлар катнашамы? Безнең сценарийда, дөресен әйткән вакытта, бүгенге сценарий дип әйтәсең, бүгенге спектакль буенча. Дөресен әйткәндә, менә без шулай күмәкләшеп утырабыз да. Бер матур бер нәтиҗәгә киләбез. Безгә хәзерге көндә нәрсә кирәк менә? Мәдрәсә белем чишмәсе исеме ул үзенә күрә бер исемне үзе астында, ул бөтен зур әйберне, безнең әхлак тәрбиясен үз эченә ала. Менә шул ук вакытта Ленар Хаматов, Марат абый, аннары безнең инде үзебезнең тагын киңәшчеләребез бар, Ләйсән Шаяхметова, безнең Казан филиалы университетында укытучы. Шул вакытта режиссерларыбыздан да киңәшләр сорыйбыз. Бергәләшеп, менә шушы әйберләрне уйлап, идеяны башта төпләдек. Аннан соң инде сценарийны хәзерге көндә безгә нәрсә кирәк, шуны аласыбыз килде. Ни өчен бу теманы алдык? Менә мәсәлән, мин үзем Казан дәүләт педагогик университетын бетердем, татар теле әдәбият бүлеген. Мин хәзерге көндә диплом буенча эшләмим. Татар телендә укытмыйм, әдәбият белән дә мәсәлән аны укытмыйм. Әмма минем мәдрәсәдә алган белемем миңа һәр көнне кирәк. Мәсәлән, сез укырга керәсез икән мәдрәсәгә, ул да сезгә кирәк булачак. Мәсәлән, чөнки намаз укырга кирәк, ураза тотарга кирәк, үзебезнең шушы ашларыбызда катнашырга кирәк, һәм алар һәр көнне безгә кирәк. Шуның өчен менә мин әйтәсем килә, менә бөтен журналистларга да, бөтен үзебезнең милләттәшләребезгә дә, барыбызга да безгә мәдрәсәгә кереп, бер ел булса да укып чыгарга. Менә шушы белемнәр безгә гомер буе бишектән алып ләхеткә кадәр кирәк булачак. Шуны да без ассызыклап китәсебез килде бу проектыбыз аша.
Актерларга килгәндә, менә безнең инде Марат Абый Баязитов, Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре. Ул инде безнең Шейх-Иманнар премиясе лауреаты. Кәрим Тинчурин театрында да уйнаган артистыбыз ул. Аның әле тормыш иптәше Зөлфира ханым да уйнады. Үзе безнең шушы беренче проектларыбызда. Икенчесе менә безнең Линар Хаматов, Илнар Галиәхмәтов һәм мин үзем шәхсән Казан дәүләт педагогик университетында Мизгел яшьләр халык театры артистларыбыз. Без студент елларында Марсель Җаббаров исемендәге Мизгел яшьләр театрында уйнап, катнашып, шунда инде беренче сәхнәгә чыккан студентлар. Шуңа күрә дә менә әйтәсем килә, безнең инде Илнар белән дә һәм башка артистлар белән дә танышу шул ук еллардан ук башланып китте. Ул бит менә бер сәхнәгә менгән кеше, аны бит инде югалтасы килми. Аның бөтен әйбере бар. Менә шул ук егетләргә әйтәсем килә, алар унислардан килеп торалар. Ильяс абый, әйдә, менә монда барып кайтык микән бу авылга, монда барып концерт куйык микән дип сөйләшеп торалар үзләре дә. Аларга да Алла рәхмәтләр яусын, барысына да. Һәм әйтәсебез килә, менә бу студентлар алар укып бетергәч таралып бетәләр. Ә мин инде аларны яңа җыеп алдым да, егетләр, давай әйтәм, эшлибез, тырышабыз һәм яңа проектлар белән үзебезнең халкыбызга шушы матур театр, концерт, дини спектакльләребезне күрсәтәбез дип. Татар информер Фаткаимов. Ильяс хәзрәт әйтүче, билетлар сатудамы? Билетлар хәзерге көндә әле сатуда, әмма 1-2 көннән бәлки бетергә дә мөмкин. Чөнки безнең бу проектларыбыз хәзерге көндә бик актуаль бит. Безнең менә эстрада артистлары куйган концертларга гына түгел, мондый әхлакый концертларга да халык бик кызыксына. Минем үземә дә шалтыратып инде әкрен генә сорыйлар билетларны. Менә иртәгә белмим, бәлки билетлар бетергә дә мөмкин иртәгә. Бүген әле сатуда бар иде. Аллаһка шөкер. Бәлки без бу проектны Алла бирсә, аннан соң куярга ниятлибез Рамазан аеннан соң. Шушы яңадан Казан шәһәрендә һәм әлбәттә башка районнарда да. Син сораган. Менә сезнең афишада 5 кеше сурәтләнгән, хатын-кызлар катнашмаячак шулай бит? Бүгенге тамашада хатын-кызлар катнашмый. Әгәр дә хатын-кызлар катнаша икән, безнең инде алар бары катнашырга тиешләр дини яктан, дини таләпкә туры килергә китереп. Мәсәлән, яулык булырга тиеш һәм шул вакытта инде гауратлар капланырга тиеш. Ни өчен әйтәм бу сүзләрне? Мин Рәмис әфәнде сезгә дә бер мөрәҗәгатым бар. Башка артистлар, башка эстрада артистлары конференция җыйган вакытта алар янына да хәзрәтләрне чакырыгыз әле. Алар да үзләренең теләкләрен әйтсеннәр иде. Менә хәләлме бу, хараммы бу? Чөнки безнең яшьләр хәзер шушы мин әле әйтеп бетермим теге татар җырчылары гына дип, әйме? Безнең яшьләр хәзер чит ил музыкасы белән бик мәшгуль, аларны тыңлыйлар, алар белән тәрбияләнәләр. Үземә дә менә бик борчы торган сораулар бу, балаларым үсеп килә. Киләчәктә шушы бузык җырларны тыңлап, безнең халкыбыз түбәнлеккә төшмәсме? Шуңа күрә дә бу түбән текстлы җырларны җырлап, халкыбызга без шоу ясыйбыз дип мөгез чыгармыйбызмы? Менә шул сорауларны бирәсем килә. Сезнең фикерегез ничек соң? Минем фикерем, ничек дип әйтим икән? Фикерем үзенә күрә без кешегә өндигенә алабыз кешене. Диндә көчләү юк, өндәү генә бар. Өндергә тиеш. Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва саллям 13 ел өндәгән дингә. Беркемгә дә кул да күтәрмәгән, авыр сүз дә әйтмәгән. Шуңа күрә дә мөмкинлегебез булган вакытта без инде өндергә тиеш. Сез менә эстрада дип әйтеп үткән идегез, сезнең фикерегезне беләсез килә. Хәзер бит инде халыкның игътибары юнәлде безнең шул Темаев белән Элвин Грейның ничек дип әйтим, ситуациясына инде сезнең фикерегезне беләсез килә бу яктан. Элвин Грей белән Фирдус Темаев турындамы? Сезгә нинди фикер кирәк? Ситуациялар. Нинди фикер кирәк? Уңай фикер кирәкме, тискәре фикер кирәкме? Без хаклык яклы. Халык үзенең фикерен аңлап, үзенең тормышта менә бу әхлакый яктан, тәрбияви яктан үзенә акыл алсын иде. Мин Фирдус Темаевны яхшы беләм, Элвин Грейны яхшы беләм, чөнки аның әле никахында миңа үткәргә туры килде Элвин Грейның. Әлбәттә, алар гади авыл җегетләре, гади семьядан чыккан җегетләр, сүздә юк, һәрбер кешене акча эшлисе килә. Әмма менә мәсәлән, минем мөмкинлегем бар иде кибет ачарга, харам ризыклы кибет ачарга. Анда шәрәпләр сатып, мин аны сайламадым. Мин сайладым башка төрле мәсәлән юлны. Шуңа күрә дә
Менә бу сәнгать өлкәсендә дә әйтәсем килә, үзебезгә кирәкле юл белән барсак иде. Барыбызга да кагыла. Миңа да ул, сезгә дә ул, һәм башкаларга да. Аллаһның рәхмәтендә, Аллаһның рәхмәте киң. Менә Майкл Джексонны беләсез бит? Кит Стивенны беләсез? Андый җырчылар бар. Кит Стивенс. Хәзерге вакытта ул Юсуф Ислам астында бик матур җырлар җырлый. Һәм Майкл Джексонның да беләбез, дини җырлар җырлаганын. Ул андый дини җырлар, дини матур җырлар җырлап, мөселманнар каршысында аның сәхнәгә чыкканын күрәбез. Бәлки насип булсын, мин инде Фирдус Тимаевның үзенә әйткәнем бар. Фирдус әйтә, бер матур дини җыр башкарып халыкка әзрәк кенә күрсәтә әле. Матур менә халыкка яхшы булсын, матур булсын. Теге һәм шул вакытта яшьләр дә аңа әзрәк кенә игътибар итсен дип. Инде Эльвин Грейга безнең үзебезнең Мөнбәр татар дини театры исеменнән дә, үзебезнең мөселманнар исеменнән дә мин бирдем никах бәйрәмендә аларга намазлык белән Коръән китабы. Ягъни теге тагын бер әйбергә искә төшеп китәсем килә, Ибраһим галәйһиссәламны утта яндырган вакытта диннәр тарихында бер шәпшек килеп, авызы белән су ташый янгынга. Моннан көләләр инде. Син шәпшек нишлисең? Син нинди монда мөмкинлегең бар бит? Барыбер янгын янмаячак ди, янгын бетмәячәк ди. Һәм шул вакытта әйткән шәпшек. Менә ди кыямәт көнендә Аллаһ та каршысына баргач, Ибраһим галәйһиссәламны яндырган вакытта син нишләдең дип әйткәч ди, мин ди үземнең авызым белән су ташын дип әйтәчәкмен ди. Менә шуңа күрә дә теге хәзерге вакытта әйтәсем килә, без үзебезнең эшебез белән, үзебезнең теләгебез белән, үзебезнең фикеребез белән яхшылык турында уйласак, ул изгелек үзебезгә кире әйләнеп кайтачак Алла бирсә. Шуңа күрә дә Фирдус Тимаев һәм Эльвин Грейның ситуациясына хәерле, ахыры хәерле булсын дигән теләк белән мин мөрәҗәгать итәм. Фикерем шул. Шуңа күрә дә теге әйтәләр инде безнең татарист арасында нисәгә кирәк булды икән бу татар башкорт, бу татар белән башкортны бу сез бутамыйсызмы дип индеме? Бәлки ул мине ике төрле фикерем бар, өч төрле фикерем бар. Но мин аны сәхсән үзегезгә генә әйтәм. Халык каршысында әйтмим. Фикерне без язабыз бит инде барыбер аннары халыкка. Алар беләләр үзләренең тормышта кая барганнарын, нишләгәннәрен һәм нишләячәкләрен. Диндә шундый әйбер бар, бер бик яхшы әйбер, әгәр дә кешенең хатасын күрәсен икән, халык алдында әйтмә дигәннәр. Әйе, бер төрле хата күрсә, гаеп күрсә, син кешенең менә үзендә барып әйтәсен, әйе. Һәм берничек тә халыкка җиткермәскә тиешсең дигәндәй. Чөнки ул гаеп икән, ул хата, ул ялгышу, ул гөнаһ түгел. Кеше ялгыша, ат табына дигәндәй. Шуңа күрә ничек кенә булмасын, матур гына теге Ильяс абый үзе эшли, халыкка үзен әйтер, теге кемгә кирәк дигәндәй. Ул ягы да бар диннең, чөнки дин ул һәр вакытта да кешенең дәрәҗәсен саклый. Ильяс әйттеме соң Эльвин Грейга үзенең хатасын? Мин Эльвин Грейга никах вакытында бирдем. Намаз белән Коръән китабы. Ул минем җавабым иде аңа. Мин әйтә алмыйм бит инде, брат. Теге кеше калды каршысында. Мин аңа бүләк бирдем. Бөтен мөселманнар исеменнән. Кеше үзе аңларга тиеш. Дин буенча бер генә бер әйтәм, менә кешенең иң зур хатасы, иң зур гөнаһы бар. Мәсәлән, әгәр дә ул үзе мөселман ди санап намаз укымаса, яки ураза тотмаса. Бүгенге көндә кеше менә мин бу гөнаһтан зато читләшәм, бу гөнаһтан читләшәм, мин әйбәт дип йөри, әмма кеше Аллаһ Тәгалә каршына баскач иң беренче сыралачак нәрсә, менә без аны әйтеп китәбез спектакльдә дә, ул намаздыр. Иң беренче сыралачак нәрсә. Шуңа күрә нинди генә зур кешенең гөнаһларын күрсәгез дә, әгәр дә мәсәлән кеше үзе намазын укымый икән, ул беренче тә кешене тәнкыйтьли алмый. Ул шундый гөнаһлы дип, чөнки кеше үзе гөнаһлы. Ул намаз укымый. Шул ягы бар. Бу концертта барыгыз да җырлыймы? Бу концертта безнең менә бу актерларыбыз катнашачак, спектакль рәвешендә спектакль куячак. Анда мин дә әзрәк кенә катнашам. Без соңгы җырларны бергә җырлыйбыз. Инде башка җырларда үземнең иҗат иткән җырларымны тәкъдим итәм, дини җырларны инде һәм башка төрле авторларыбызның җырлары да җырланачак. Әлбәттә, теләгебез бар киләчәктә менә бу
проектларыбызда башка дини жырлаучы егетләрне дә катнаштырырга. Алла бирсә. Актерлардан айтып китәсе килә, без 4 актер, менә монда экранда күренә. Бу яктан алганда сулдан уңга ул Марат абый, аннан соң Илнар, аннан соң мин, аннан соң Айназ дигән Газизов тагын бер актерыбыз. Без 4 актер. Ягъни безнең тегеле җырлау сәләтебез шундый гына. Безнең әле бу музыкаль бизәлештә булачак, безнең инструментларда була. Курай, деф һәм думбра. Шундый oyun kuralları bulacak. Ondan sonra indi sonap çıkargan iyim. Bizim bu proyektimizde Allah verse 20 kişi katnaşa. Kim finanslay? Özümüz finans yağın biletler satıp bütün yaktan da tırışabız indi bu biletlerini taratırga, satırga. Elbette hazretlerimiz bilen tilekleştikte алар белән бергә катнашабыз, чөнки бу әйбер, менә безне сорыйлар миннән. Гафу итегез, инде сезне бүлдерәм. Син Ильяс кем диләр? Син хәзрәтме, әллә артистмы диләр миннән? Менә шундый сорауны мин ике көннең берендә дөресен әйткәндә сораучылар бар. Әйтәм инде, мин абый, апа, мин хәзрәттә түгел, мин артистта түгел, менә алар арасында арадашчы, әзрәк кенә халыкны, теге үзе Аллаһ теләгән яшаган халыкны мәчеткә, мәдрәсәгә, Аллаһ теле турында уйлау, фикерләр турында уйлап, аларны зәрәк кенә өндәүче дип. Бәлки менә мин дөрес әйтмимдер инде, кемдер хәзрәт ди, кемдер артист ди. Шулай да мин үземне теге профессионал җырчы һәм профессионал теге опера җырчысы буларак та үземне хис итмим. Әгәр дә мин эстрада җырчысы булып киреп киткән булсам, мәсәлән, сүздә үзем баянда уйныйм, гармонда уйныйм, мин бәлки җырчы буларак мондый проектларда катнаша алмаган булыр идем. Минем яңалыгым менә шушы дини юнәлешне үзебезнең халкыбызга тәкъдим итү булды. Шуның белән Алла рәхмәте менә Аллаһ Тәгалә рәхмәте белән шушы проектлар аша халык минем үземнең менә бу иҗатымны күрде, иҗатыма инде игътибар итте. Аллага шөкер, күрәсез, менә 2003 елларда, 2005 елларда әле безнең хәләл туйларда, хәләл бәйрәмнәрдә юк иде. Хәләл кафаларда бик әз иде. Хәзер Аллага шөкер, һәрбер мәчеттә банкет залы бар, һәрбер районда дип әйтергә кирәк, мөселман үзәкләре бар. Никах бәйрәмнәр, туйлар бик матур үтә бит. Менә Ильяс, сезгә сезнең мөрәҗәгатегез булган иде, эстрада җырчыларына бузык җырлар җырламаска дип. Аңа Фирдус Темаев җавап бирде. Әйе, без бузык җырлар җырларга тиеш түгел дип. Башка җырчылардан нинди дә булса, менә реакция булдымы? Һәм нәрсә ул бузык җырлар сезнеңчә? Бу сорауга җавап бирү өчен төптән уйлый башласак, бик тирәнгә киреп китәргә кирәк мисәлендә. Әмма хәзерге көндә җырларыбызның текстлары бик камил һәм күркәм булырга тиеш. Кай вакытта җыр текстлары аша, менә без хатын-кызга табыну темасында да килеп керәбез. Хатын-кызга табына башлый ир-ат. Синең өчен үләр идем, яки янда үзем теге синнән башка яши алмас идем. Мәсәлән, бу ширк дип атала инде. Аллаһ Тәгаләгә тиңдәш китереп чыгару, дин ягына караганда. Икенче яктан, мәсәлән, мин синең белән яшим, әмма мин башка белән яшим, әмма сине һаман уйлыйм. Мәсәлән, шундый фикер. Ул адашкан мәхәббәт темасы инде бу. Мәсәлән, син хатырыңны яшисең икән инде, гафу ит, башка кеше турында уйлама. Син миңа вәгъдә бирдең Аллаһ та каршысында. Аның белән яшәргә, аңа никахлашырга, аның белән никахлаштың, балалар үстерәсең, ә үзең һаман башка чит кешене уйлап, тормышын үткәрәсең. Ул бит алдалау була. Тагын бер генә ягы бар. Җырның бер гадәте бар, ул кешенең теленә кирип кала шулай бит. Уннан соң яшьләр булсын, кемдер генә булсын, җырлап йөриләр. Әгәр дә син бузык җыр җырласаң, һәм синең артына шул бузык җырны бүтән кеше җырласа, һәм синең җырларыңда шул ук ширек яки гынах булса, син бүтән кешендә шул нигә тәрәсең. Ул кеше үзе дә белмичә матур җыр дип уйлап, җырлап, йөреп, үзе дә шул гынахка кирип китә. Гынахка кирип китә. Сетевой маркетинг инде, икенче төрле әйткәндә. Ягъни син дини тәгълиматны сөйләп, син халыкка хезмәт итәсең икән. Менә мәсәлән, мин намаз укырга өйрәттем ди үземнең кызымны яки баламны, дустымны, әйме? Ул намаз укыган саен миңа да савап бара. Әгәр дә мин бузык әйберне өйрәттем икән күршегә, ул бузык эшләгән саен миңа да гынах бара. Шуңа күрә бонуслар җыелып, кыямәт көнендә аннары безнең пирамида юкка чыга инде.
Тагын бер фикер генә әйтеп үтәсе килә. Шул ук бузык җырлар дигәннән артистларны бит инде без карыйбыз Инстаграмдан, телевидениедан, радиодан тыңлыйбыз. Алар әкрен-әкрен генә ул текстлар безнең башка керә, безнең баштан күңелгә ята һәм менә безнең кебек обычный халык дип әйтик инде. Чыннан да менә бу шушындый мәхәббәт тарихы, шушындый ялгышлар ул дөрес һәм шулай кирәктер дигән фикер туарга мөмкин. Ул бит бер кешенең язмышы гына сурәтләнә. Менә автор яза бу текстны, үзенең булган тормышын һәм халык уйлый. Димәк, бу дөрес. Значит, миндә дә шулай буларга тиеш дигән ялгышлык китергән может. Монда теге кешене, җырлаган кешене генә сүгү генә түгел, монда автор да бар бит. Автор буны язып чыгарган. Без ярый әле теге чит ил җырчыларына кагылмыйбыз, Аллаһка шөкер. Анда сөйләсәң. Гомумән әйткәндә, җыр ул сәнгать, ә сәнгать матур булырга тиеш. Менә кайсы бер чакта тыңлыйсың җырларны. Кайда икән мәгънә дип уйлап баш ватам. 3 сүздән торган җыр. Син, мин, барам. И җөмләләрне алыштыралар име. Кая бара ул? Ник бара ул? Нишли ул кеше? И шул колакка кирип кала адам баласының. Мәгънә юк монда. Элек менә без яшь чагында, мин әзрәк кенә яшем бар инде, сезгә караганда өлкәнрәк. Цензура дигән әйбер бар иде. Ул цензураны кертүгә каршы мен. Но барыбер радиоданмы, кайдандыр телевидениеданмы тапшырганда ул җырларга кемдер булса да игътибар итәргә тиештер инде ул. Мин үзем журналистта кешеем әле, шәһри кызында да эшләп чыктым, Аллаһка шөкер. Барыбер анда мәгънәсез сүзләр күп китә. Мәгънәсез сүзләрне чыгарталар, мәгънәсез сүзләрне язалар. Менә шуларны бераз гына кыса төшерергә кирәк, дилбегәнне тартырга кирәк җәмәгать. Мин шул яклы. Һәм менә нинди реакция бармы сорау? Мин бу сорауга җавапны теге кемгә бирергә белмәдем бу сорауны. Ильяс бәлки сез җавап бирә алырсыз. Менә минем бер таныш егетем дип әйтик инде. Ул авылда менә театр спектакльләрдә бик күп катнаша иде, актив егет. Һәм бер заман ул теге мулла булып, билгеләнде дә инде авылда инде. Һәм бер спектакльдән соң аңа шундый теге сүз килде, шундый сүз ишетте. Син ничек теге мулла башың белән теге сәхнәдә шундый әбләр куя аласың инде дип. Һәм ул китте. Ул хәзер катнашмый. Мин аңа теге гел әйтәм, әйдә инде теге бер нәрсәсе юк бит инде аның дип. Менә сез аңлата алмассыз микән? Бәлки аңа мәхәббәт күренешләре дә катнашырга ярамыйдыр. Әллә гомумән катнашырга ярамыймы теге үзенең авыл халкы каршында дәрәҗәсен дип әйтмим инде. Менә фикерен үзгәртәсе килми аның. Миңа ышанмыйлар аннары ди, минем турымда начар уйлыйлар аннары ди. Менә Ильяс, мин бер генә әйтеп үтим әле. Менә мин үзем спектакльләр куям. Һәр вакытта да мин кем булсын, нинди классикамы, Туфан абыймы, Кәрим Тинчуринмы, әгәр дә Аллаһ Тәгаләдән көлә башлыйлар икән, әгәр диннән көләләр икән, мин ул текстны кыскартам. Сызып атам. Күпчелек менә шундый иттереп китереп чыгарам спектакльне име. Мин барыбер төп фикерем Аллаһ Тәгаләне барлыгына ышану, инану, аның бер икәнлеген нитү, исбат итү. Бер кайчанда да спектакльләрдә минем аракы ичү күренешләрен алып атам мин. Анда чәй ичеп тә була бит, шулай бит. Мәсәлән, анда мәхәббәт темасына килгәндә аны төрлечә мәхәббәт аңлатырга була. Менә мин сезгә бер гади генә пример әйтәм име. Менә мин сезне күрдем дә, мин яшь егет, сез яшь кыз име. Без бер-беребезне карашып карап утырабыз име, күзгә күз име. Шулай бит. Ну, бу диннән нителгән инде, карага ярамый. Аны бит икенче төрле дә әйттереп күрсәтергә була, шулай бит. Анда бузыклыкны алып атырга була бит. Менә мин шундый фикердә. Аннан соң диндә шушындыйрак тәгълимат бар. Мәсәлән, ир белән хатын бер матур роль уйныйлар, әйме? Халык каршысында. Син минем хатыным, син минем ирем дип. Әгәр дә ул аңа риза булып бардым дип халык каршысында әйтә икән, яки риза булып алдым дип халык каршысында әйтә икән, балар никахлы булып шутланырга мөмкиннәр. Менә шундый тәгълимат дини яктан. Менә ул безнең татар дини имамнарыбызның, хәзрәтләребезнең бер фикере. Шуңа күрә дә бәлки бу хәзрәт шушы форсаттан инде ишеткәннән соң бәлки менә бу театр һәм спектакльдән әзрәк кенә читләшкәндер. Әмма һәрбер әйтелгән сүз сәхнәдә халык каршысында ул бит инде уйнап әйттеме, чынлап әйттеме, аны бит фәрештәләр язып бара. Шуңа күрә аның бәлки менә
бәлки миңа буйымнан читләшеп, башка чарак хезмәт итәргә кирәктер дигән нияте булгандыр. Әмма аңа спектакльдә уйнау һәм спектакль ролендә катнашу менә хәзерге вакытта хәзрәт булып эшләгән вакытта аңа хәзер бик ярдәм итә торгандыр. Чөнки үзегез беләсез, безнең халык белән эшләгән вакытта менә бу театр элементлары спектакльдә булган менә шушы рольләргә кереп уйнау халыкның психологиясен аңларга, алар белән сөйләшүгә бик ярдәм итә. Шуңа күрә дә ул хәзрәткә мин чынлап та рәхмәт әйтәм. Бик уңган булган җегетләребезнең берсе икән. Сүздә юк, әгәр дә аның катнашасы килә икән, безгә килсен. Бездә уйнар. Алла бирсә. Шул сорауга бер генә әйбер әйтәсем килә. Һәрбер артист, кино артистымы, ул текстны башта укып чыга бит, иң әввәл үзенең ролен. Шуннан соң, мәсәлән, ул хәзрәткә дип әйтгәндә карап чыгара кирәктер башта текстны. Аннан соң нинди фикер ятанда, нинди ният, бәлкем ул тискәре рольне уйнап шулай ук халыкка күрсәтә аладыр. Яхшы якмы да? Фикер шул, иң әввәл башта текстны укып чыгып, аңларга кирәк нинди ният һәм нинди позициядан ул үзен күрсәтәчәк сәхнәдән. Мәсәлән, тагын бер үземнең фикерне әйтәм. Безнең бит инде классик әсәрләрен зәңгәршәл тора, Марат абый, шулай бит. Зәңгәршәлне бик яратабыз карарга. Әмма анда хәзрәтләрне мыскыллап күрсәтү сюжетлары бар. Гафу итегез, хәзерге көндә зәңгәршәлнең шулай итеп ишаннарны, хәзрәтләрне теге мыскыллап күрсәтү минем фикерем буенча ул бик дөрес әйбер түгел бүгенге көндә. Чөнки коммунистлар вакытында бәлки кирәк булгандыр ул. Ә без бит инде хәзер алгарышка барабыз. Ни өчен без хәзрәтләребез эшләгән әйберне һаман хурлап күрсәтү, халык каршысында шул ук. Мәсәлән, гафу итегез, менә бер сорау. Киләләрдә мулла булсаң, тәһарәтең алдыңмы дип сорыйлар инде кеше. Ягъни, мәсәлән, сиңа дуңгыз ите 7 тапкыр мәчеттә әйләнеп чыкса хәләл була инде. Менә бу сүзләр безнең халкыбызда гел популярлашып китте, һаман хәзрәтләрдән көлү, һаман үзенә күрә теге аларны халык каршысында кимсетү тора. Ә бит җәмәгать хәзрәтләре безнең көндә бөтен безнең әхлак тәрбиясен алып баручы кешеләр. Шул ук вакытта хәзер вакытта менә мәчетләребездә генә калды, дөресен әйткәндә, татар теле курсларын алып бару. Әйме. Аннан соң кайсы хәзрәтнең сезнең әшәкелеккә өйрәткән күргәнегез бар? Кайсы хәзрәт сезгә тискәре яктан сезгә эшләгез дип әйтә? Әмма шул вакытта ул да бит сезнең шикелле кеше. Аның да гаиләсе бар, аның да балалары бар. Без аларга ярдәм итәргә тиеш. Әле алар бюджеттан акча да алмыйлар. Бюджетта торган булса, мәсәлән, ягъни менә Җәлил хәзрәтнең сүзләрен китерәм инде мин. Әгәр дә дом безнең мәдәният йортында эшләүче хезмәткәрләр 2 ай хезмәт хакы алмасалар яки 3 ай хезмәт хакы алмасалар, алар бу эштән бөтенләй китәләр. Клубта җимерелә башлый, кружоклар да ябыла, ә хәзрәтләр бөтенесе бушка эшлиләр. Сүздә юк, аларга ярдәм итүчеләр бар, әмма аларның вазифа ул. Вазифа итеп алар үзләренә алганнар менә шушы эшне. Алар аны профессия дип тә сайламыйлар, алмыйлар да. Шуңа күрә дә без менә киләчәктә инде менә мин сезнең кошыгызда әйтәм менә бу әйберне. Безнең инде менә зәңгәршәлне узган елны 2-3 төрле форматта күрсәттеләр халыкка. Беренчесен күрсәтте аның зәңгәршәлне Галиәскәр Камал театры, классик әсәр иттереп, икенчесен күрсәтте Барс медиа компаниясе, көлкеле комедия иттереп, абыстайларыбызны мини-юбкадан чыгарып, 5,000 мең акча садака алып күрсәткән булып, халыктан күрсәтеп. Моны бит инде монда эшләшергә ярамый. Һәм әлбәттә өченчесен күрсәттеләр инде музыка иттереп, теге музыка белән филармоник артистлары. Ансын карага бармадым, чөнки тегесен карагач инде мин әстәгъфирләр кайтып китәргә туры килде. Шуңа күрә дә менә бу мондый яктан инде без күрсәтәбез икән, халкыбызга күлдерим, халыкны шакырыйм, шушы тамашаларны күрсеннәр дә шоу ясыйк дип. Без мөгез чыгарга мөмкинбез үзебезнең халкыбыз өчен. Ә халыкны саклап калу өчен, үзебезнең телебезне саклап калу өчен без әлбәттә берничә чиратта Аллаһ Тәгалә каршысында булган үзебезнең шушы эшләребезне, намаз уку, ураза тоту, закат хаҗларыбызны вакытында тиешенчә эшләргә тиеш һәм Аллаһ Тәгаләдән тәүбә сорарга тиеш. Тәүбә итеп, я Раббы, менә бу гөнаһларыбызны кичер. Бәлки әби бабайлар да дөрес эшләмәгәннәрдер. Бәлки үзебезнең әти-әниләребездә намаз укырга мөмкинлекләр булмагандыр. Безгә Аллаһка шөкер шундый мөмкинлекләр бирдең. Менә аларга намаз уку мөмкинлеге булмады. Без хәзер мәчетләребездә намазлар укыйбыз, ифтарлар оештырабыз дип, без шушы шөкер заманны үзебезгә аңлап, тормышның бәрәкәтен аңлап яшәргә тиешле. Шуңа күрә дә кемдер сынала бу дөньяда, мәсәлән, ялангачлык белән,
кемдер ашарына әйбер юк, кемдер санала байлык белән, үзенең Аллаһ Тәгалә биргән таланты белән, Аллаһ Тәгалә биргән шушы мөмкинлеге белән. Шуңа күрә дә һәрберебезгә дә Аллаһ Тәгалә инде эшләребезне хәерле кылсын. Сезнең дә эшегез бик җайлы түгел, журналистларны да әйтеп китәсем килә. Сез инде бөтен татар җәмәгатьчелегенә, бөтен үзебезнең җөмһүриятебезгә яңалыкларны алып баручыларсыз, Аллаһка шөкер. Рәхмәт сезгә. Безне шушы конференциягә да чакырып үз иткәнегез өчен. Әмма һәрбер эшнең дә шамасы булсын иде. Сораулар бармы? Әгәр сораулар булмаса, тамашачыларга, журналистларга нәрсә әйтер идегез? Үзләрегезне әйтсәгез иде. Таbii. Һәр вакытта шулай матур булып калыгыз, чын дөресен языгыз. Алла рәхмәт яусын, киләчәктә дәвамлы очрашулар булсын. Бергә матур гына күркәм яшик. Концертка чакырып кылабыз. Һәм әлбәттә сезгә үзебездә менә монда катнашкан журналистларыбызга без инде күчтән ишетеп тәсбих алып килдек. Тәсбихларыбызны бездән истәлек итеп алсагыз иде. Амин. Хәзрәт сезгә. Ничә бу язны? 6, 5. Җидек şeyме? Җидек згадә бирегә. Без фотоға төшегез, матур итеп. Артында язылу бар. Савай шулай килгән җирдә бер әйбер ватып җибрә. Нәм булып сектор ваймады. Чигәрмен. Я чигине бергә хезмәт. Сездә теге Instagramда күреп булмыйча. Юкта. Юкта. Кандай чигез? Алло. Şampiyonsa olur. Все, давай, хочу.